dostlar, bugün biz Şek Müzeyinde konakta. Bu Alina apam. Selam Seyda, köpten görüşken yok. Bugün biz nerse işleyecekbiz? Biz bugün en yaratkan şulplar işleyecekbiz. Benim ana tavarga urunum da var. Bizim de türlü şulplar var. Koyup qara şeşine. Әнеге алын шундай шаулы һәм авыр. Çünkü tatar xatının başta iştirge bula, anlarısın o көріне өзі. Қара Сейден ашты мотор шулпlar var. Zaman şalarını şulay. Türlü motor. Hem gadi bit. 19-cı ғасырда шулпlar алар biraz қатlaularak türlü taşlar kullanıla, türlü texnikalar. Bize kişkinesi gerek motor. Sen qoyсы көбірек шул. Менә бу иң зуры. Менә дә. Білесіңме, татар қыздары шулпларны 18-19 ғасырдан бері киіп йөри. Әлбәттә, аны шешкә бәйләп куялар. Шулплар төрле булырга мөмкин. Гади, шундый бер катлы, шундый киентә төсле ике катлы шулплар да булырга мөмкин. Әмма күрәсең, монда бөтен җирдә металл кулланыла һәм төрле ташлар. Гадәттә, татар кызы һөнәрчегә үзенә шулплар алам дип килгәндә, үзе белән берничә тәңкә кыстырып килгән. 3 тәңкә шулпыда кулланырга һәм берсе һөнәрчегә түләү өчен. Алина апа, менә шундай зур шулпларны ничек киеп йөргәннәр? Ул бит башны авырттыра. Да, Сәйдә, син дөрес әйтеп әйтәсең. Элек кичкенә генә шулпы булса, аны толым астына асып куярга мөмкин. Әмма шулпы бик авыр булса, киентә кебек шулпы булса, аны башка бәйләп куеп була. Җиңел була. Әйдәгез эшкә тотынайык. Әйдә. Шулпыны ясар алдыннан безгә башта шулпының нигезен сайларга кирәк. Безнең 3 вариант бар. Безнең 2 шулпы. Кайсын сайлыйсың? Менә моны. Барнан кыйсак була. Аннарысын аска тоташа торган детальләрне сайлыйбыз. Минем иң яраткан бублик дип атыйм аны. Менә мондай бар. Так, ромбиклар. Кичкенә генә тәңкә. Шулпылар бер төрле булырга тиешме? Юк, әлбәттә, хәзерге заманча шулплар төрле булырга мөмкин. Алар бер төрле булырга мөмкин, яки асимметриялы булырга мөмкин. Монда сиңа ничек ошый? Шулай сайлыйсың. Чөнки бу синең шулпы һәм син ничек күрәсең, ул шулай булырга тиеш. Кайсын сайлыйсың? Әйдәгез ромбиклар. Монда конструктор кебек. Җыя торсаң була. Айтырып. Аска бер нәрсә тоташтырабызмы? Тамчылар. Тамчы астына бәлки тәңкә кебек түгәрәкләр. Бездә яндылар да бар. Кичкенә. Мин менә монда салам. Ничек без аны тоташтырабыз? Менә шундый алтын бөҗрә ярдәмендә. Әйдә, Сәйдә, безгә тагын бер бөҗрә кирәк. Җи. Шулпының өстенә безгә тагын 2 зур бөҗрә кирәк. Аның ярдәмендә без шулпыны шешкә бәйләп куя алабыз. Башлыйк? Так, Сәйдә, безнең эш уңайлы барсын өчен, әйдә өстәлдә бераз җыештырыйк. Кирәкмәгән детальләрне урынына алып куйсак була. Без бөҗрәләрне ничек кертәбез? Алар йомшак, аларны кул белән ачып була. Хәзер ачып карасаң була үзеңдә. Сәйдә, без башларга әзер. Син бу шулпыны җыясың, мин бусын. Ярыймы? Так, беренче деталь. Һәм аңа без ромбикларны тоташтырабыз. Кеттең? Хәзер бөҗрә шулай ук ябыла. Кирәк. Ябылып бетмәсә, куркыныч түгел, чөнки ахырда без аларны кысып куячакбыз. Һәм шулай итеп, бер детальне икенчесенә тоташтырып, шулпы җыела. Бусын әйбәтеп
Тоташтырдым. Хәзер танышларны тоташтырырга кирәк. Сәйдә, сиңа тынычлыкта эшләргә ошыймы, бәлки бер музыка кушарга яратасыңмы син? Тынычлыкта. Миңа да. Үзең кызып карыйсыңмы? Тегез. Нәйтеп. Һәм беренче тапкыр. Менә бу шоупылар бик җиңел ясала икән. Дөрес? Бик матур булдылар. Шылтыр килә. Традицион шулпы. Хәзер безгә шулпыны чәчкә тоташтырырга кирәк. Аның өчен зур боҗра кирәк. Монда бәлки мин сиңа булышырмын, чөнки монда бераз күбрәк көч кирәк. Әмма бу боҗра ачылмый. Ачыла, но бик түгел. Бик нык түгел. Ә без чәчкә шоупыларны ничек бәйләп куябыз? Шулпыны чәчкә бәйләү өчен тасма кулланып була, әмма безнең шулпы заманча, шуңа без синең белән резинкалар кулланабыз. Хәзер мин сиңа резинканы тоташтырам, аннары соң чәчкә асып куячакбыз. Тадам! Бигрәк матур. Хәзер үзем киеп карыйм. Менә. Рәхмәт, Алинә апа. Хәзер мине ерактан килгәнемне ишетеп булачак. Сиңа бик килешә, Сәйдә. Рәхмәт. Кызлар, карагыз, нинди матур шоупыларны шулай җиңел итеп ясап була. Сез бу шоупыларны алтын картоннан ясый аласыз. Элементларны әнә һәбҗәп ярдәмендә тоташтыра аласыз.